Әлфия, нинде югары лига? Без бит Ирекледә. Мин уже финалга әзерләнәм, репетиция ясыйм. Безнең команда Ирекледән. Безнең исем Яшь Ирекләр. Нас молодых впереди года, и дней золотых много для труда. Стоп! Туктагыз апалар, сез кая барасыз? Монда бит КВН яшьләрский. Biz тоже яшьләр. Biz Путин указы белән бүгенге көннән яшьләр төркеменә керәбез. сез нишли беләсез? Җырлыйбыз. Кулындагы йөзегемнең исемнәре кайткәннәр. Китегез әле. Каршыгызда түрәләр утыра. Мәңге пенсия күрмәячәксез. Не расстанусь с комсомолом, буду вечно молодым. Кызым, монда КВНга кастинг тик ишеткән идек без. Менә без авылның иң актив әбиләре булабыз. Безнең дә КВНга катнашасыбыз килә. Рәхим итегез. Пенсия шулай әзмени? Кызым, әз җитми. Түләүләрне түләгәч ашарга да калмый. Хорошего вам настроения и всего доброго. Менә шул акча җитмәгәч хәзер күп кенә кибетләрдә охранник булып әбиләр эшли. Күз алдыгызга китерегез, кибеттә булган хәл. Ограбление всех растратителей! Давай! Охрана! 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 Кызым, ник шул хәтле кычкырасың син? Күрмисеңме ни караклар кергән? Күрмим шул, күрмим. Илдар улым, син менә. Мин бит сиңа әйттем, иртәгә пенсия алам дип нишләп йөрисең монда? Бар, кайт, кит монда, бар. Бабай әбигә романтика оештырырга булган. Әйдә, Мәдинә, йом күзеңне. Әкрен генә калакка баса күрмә. Утыр, аш күзеңне. Әхәт, сарайны җыештырдыңмы ни? Кара, Мәдинә, күктәге йолдызлар нәкъ 50 ел элек балкыган сыман балкыйлар. Әйе, 50 ел үтте дә китте. Ана ул сарайның тишеге әле һаман да ябылмагансың. Сугуеннан башлыкны татуашны башлары. Битияне көтә-көтә вакыт китә башлады. Зөфия, син белмисең микән? Яшьлек качан үтә микән ул? Менә синең косметичкаң аптечка әйләнгән. Не дождётесь!